Бүгін біздің пикетіміздің мақсаты Татарстан Республикасының дәулет тұғырасы күні. 1992 жылдың 7 февралында Республикасының дәулет советі біздің әлеге тұғырабызды қабыл етті. Һәм бұл республика біздің төп символы, татар халқының төп символына айленді бүгін күнде. Қызғанышқа қарсы дәулет дәрежесінде бұл бәйрем белгілеп өтілмей, біз мұны еске түсіруге шықтық, халқымызға дәулет гербі турында әйтергә шықтық. Шулай тағы бір вақиға бізді шығарды майданға. Ул исә Түркия оешмасы, Төркияләр оешмасы Казан шәһәрен 2014 елда Төрки дөньяның мәдәни башкаласы дип игълан итте. Без үзебезнең Казаныбыз өчен сөенеп, үзебезнең халкыбыз өчен сөенеп, аны әлеге бик вакыйга белән котларга чыктык. Казан дөрестән дә Төрки илләренең, Төрки халыкларының цивилизациясының башкаласы булырга әзер. Аның моңа бөтен мөмкинлекләре бар, һәм дә Казан бөтен төркиләрне берләштерсен иде бу елны. Менә сез әйттегез, дәүләт туграсы көне тиешенчә дәүләт тарафыннан билгеләп үтелми дидегез. Ничек билгеләп үтелергә тиеш ул сезнеңчә? Төрле матбугат чараларында моның хакта сөйләнергә тиеш, төрле конференциялар, семинарлар, концертлар зур дәрәҗәдә үткәрелергә тиеш дип саныйм. Кызганычка каршы без моны бүген көндә күрмибез. Ни өчен үткәрелми икән беләсезме? Чөнки миңа калса, безнең бит инде дәүләт гербы ул суверенитетның бер өлеше, аерылмас өлеше, һәм дә ул суверенитетны торыр өчен Татарстан дигән сүздән айырыр өчен эшләнгән дип саныйм мин. Менә бүгенге чарага халык килеп кызыксынамы, сон нәрсә өчен чыктыгыз, нәрсә язылган монда дип килеп укыйлармы? Әлбәттә кызыксыналар, һәм күп кеше белми торган була икән бу көн турында. Без менә интернетта да флешмоб башладык. Социаль челтәләрдә кешеләргә дәүләт гербы көне алдыннан үзләренең рәсемнәре урынына дәүләт гербы рәсемен куярга чакырдык. Һәм дә бик күп кешеләр моңа барды, һәм дә күп кешеләр куйды. Аллага шөкер, халкыбызга җиткерә башладык бу мәгълүматны. Файдасы бар дип әйтергә телим. Файдасы бар дип уйлыйм, чөнки халык күп кенә белде. Кызганычка каршы безнең наданлык аркасында халык белми безнең бик вакыйгаларыбызны.